Балалар бакчасында эшлей башлагач, мен балаларның сөйлем тиленең ничек авыр формалашканын аңладым һәм инде үземне логопед һөнәрендә сынап карарга булдым. Кызганычка каршы, соңгы берничә ел эчендә тел ачылмаучы балалар бик күп. Андый вакытта инде логопед ярдәме генә җитми. Шуңа күрә без балаларга комплекслы ярдәм күрсәтергә тырышабыз. Без инде Мара районының неврологлары, дефектологлары белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Безнең балалар бакчасында балаларга ярдәм күрсәтү өчен бүтән мөмкинлекләр дә тудырылган. Балаларыбыз белән күбрәк аралашсак иде, алар белән күбрәк сөйләшсәк иде, вакытны алар белән күбрәк үткәрергә тырышсак иде.